Исәнмесез, хәзерге вакытта экраннар каршына җыелган кадерле тамашачыларыбыз. Шушы минутта эфирда музыкаль биеклек тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Ранил Нуриев сезгә кайнар сәламнәремне җиткерәм. Инде санаулы гына көннәрдән соң без сезнең белән яңа 2016 елга аяк басачакбыз. Һәм бүгенге тапшыру да яңа ел бәйрәме белән бәйле булган темага багышланган. Сезнең һәрберегезнең дә шушы көтелгән һәм иң сихри бәйрәмнең төп героен белүенә ышанам. Әлбәттә, ул Кыш бабай. Бүген без сезнең белән хит-парадта катнашучы артистларыбыз бала чакта Кыш бабайга ышанганнармы? Һәм бүгенге көндә алар Кыш бабайдан нәрсә сорарлар иде? Шуның хакта белербез. Киттек, башлыйбыз. Традиция буенча тапшыру башында без бер клип белән сау булашырга тиешбез. Кызганыч, ләкин бүген музыкаль биеклектә соңгы тапкыр DJ Ради һәм Айрат Сафин үз чыгышларын ясыйлар. Аларга уңышлар теләп калыйк, дуслар. Бәхетле бул иркәм, бәхетле, һәм мине эзләмә. Шалтыратма ялгыз төннәрен, шалтыратма миңа. Ышан инде миңа, ышан миңа, барысы да булыр. Өмет белән тулса йөрәгең, тулса йөрәгең. Сине эзләмә урамда, күзләмә безне. Исләр калды, калды күмергә. Булырмын дип йөргән идем, җаным хуш икән. Сау бул инде, сау бул гомергә. Хәзер безнең музыкаль биеклеккә авыр артиллерия аяк баса. Бу тапшырудан алып музыкаль олимп өчен Зөфәр Хайретдинов көрәшәчәк. Каршы алыгыз, дуслар, безнең тапшыруда премьера. Şişməlinə bulub başlansa da, yarlarına sıymay ağım su. Ağım sulu yeşil bulunlarını taşlap gitülər yamansa. Uçraşalar iki kaynar yürek,
Tаңға қадар қайнар йөрәкләрнең вәгъдәләрен тыңлый ағым су. Шын күңелдән вәгъдәләр бирешкәч, аерылулар бигрәк яман соң. Ярая бара гүзәл яшьлек, өмір узар ягым су. Сары күзләр инде кулын суза, шуңа ахыры күңелем моңсу. Ярая бара гүзәл яшьлек, гомер узар ягым су. Сары күзләр инде кулын суза, шуңа ахыры күңелем моңсу. Сары күзләр инде кулын суза, шуңа ахыры күңелем моңсу. Гүзәл Уразова да, Илдар Хакимов та бала чактан ук Кыш бабайга ышанганнар. Ләкин Гүзәлнең ышануы еллар дәвамында әкренләп бетсә, Илдарның Кыш бабайга ышануы электрик аркасында 1 секунд эчендә юкка чыга. Сез барыгыз да чыршы утларын ничек яндырганнарны хәтерлисез. Кыш бабай чыга, без бергә 3 тапкыр кычкырабыз һәм чыршыдагы утлар яна. Илдар 2нче сыйныфта укыганда барлык балалар белән яңа ел кичендә чыршы утларын Кыш бабай түгел, ә электрик яндыруын күреп калган. Һәм шул минуттан Илдар Кыш бабайга карата мөнәсәбәтләрен үзгәрткән. Бүгенге көндә чын Кыш бабай кунакка килсә, Илдар үзенә чын акча чыгара торган станок сорар иде. Ә Гүзәл бар җирдә тыныч тормыш булуы турында теләр иде. Пар килгән җырчыларыбызның клибы сезнең экраннарда. Бергәләп карыйбыз. Жаным, шундый матур җирләр кара әле. Без кай тирәдәсең ул? Матур шул сөйклем, без тайгада. Ә монда аюлар, бүрләр дә бар микән? Кем белә инде аны? Тукта әле. Нәрсә булды? Безнең бензин бетә ахыры. Утырабыз. Сиңа булган хисләремне тиңнем кайнар кояшка. Жылытырмын, эретермен, батқан болсаң
Скажите, говорят, вы сделали это все специально. Фирдус Тимаев та үз заманында барлык балалар кебек Кыш бабайга ышанган. Әмма яңа ел бәйрәменең берсендә килеп кергән Кыш бабайның башлыгы төшеп кала һәм Фирдус аңарда үзенең абыйсын таный. Шул мизгелдән Кыш бабайга ышануы беткән аның. Кыш бабай килсә, ни сорар идең соравына, күп итеп кәнфит белән мандарин дип җавап кайтарды җырчы. Бу татлы ризыклар аның иң яратканнары икән. Фирдуска нәрсә бүләк итәргә белмәсәгез, кәнфит белән мандарин бүләк итегез. Җырчы бик канәгать булачак. Ә без сезгә, дуслар, үзебезнең каналда музыкаль биеклек тапшыруында Фирдус Тимаевның гомер үтә җырын бүләк итәбез. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арты, ел ямгагы, сүтә. Хәзер булай. Ут яшьлеккә, мут яшьлеккә. Сиздермичә, хәлсез картлы килеп җитә. Бергәләп. Яшәп калый. Янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Яшәп калый. Янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Кулларны күтәрде каза. Айлар түгел. Yıllar tüge Ömür yolu Barı matur Düşler bizi Armaz salmaz Yüreklerine Birgele Zimmiş bulur Kilip görür Gömer keze Kata Yaşap kalı Yanıp kalı Bu tırmışta iyilikle özler salır Yaşap kalır, yanıp kalır Bu tırmışta iyilikle özler salır Gündemli kulağına Ruzi, hele, zümbara Köşelikini uyga salıp Sene suğa Yaşa yemek Tarmış gene Saklar için Sizlerinde Zirde tuğa Gitti Yaşa kalı Yanıp kalı Bu tırmışta İyilikle Özler salı Kaza Yaşa kalı Yanıp kalı Bu tırmışta İyilikle Özler salı Gömer'de Gömer kile Emecirige Yana sabıy Ova sala Ya hazır bulay Hayallarını Aşarırga Bu dünyada Senin minin Devam kala Küterimiz kullarını Yaşap kalı Yanıp kalı Bu durmuşta İyilikle Özler salı Kaza Yaşap kalı Yanıp kalı Bu durmuşta İyilikle Özler salı Bu durmuşta İyilikle Özler salı Kozanlarda İyilikle Özler salı Rekme
Эстрадабызның гүзәл җырчысы Иркә яңа ел бәйрәмен бик ярата. Һәм Кыш бабай белән бәйле булган күңел төшенкелеген әле дә хәтерли. Җырчыны 7-8 яшендә мәктәптә чыршы бәйрәмендә сайыскан ролен уйнарга сораганнар. Әлбәттә, нәни артистыбыз ризалашкан. Ул Кыш бабайны чын-чынлап күрәчәк һәм аңа дип язылган хатны тапшырачак дип хыялланган. Әмма сәхнәгә чыгар алдыннан грим бүлмәсендә киенеп торган Кыш бабайны күрә. Һәм яңа елның хуҗасы ролендә сызу фәне буенча укыткан Ринат абыйны таный. Балачакта гына була торган могҗизага ышануым шул минутта чел-пәрәмә килде дип искә төшерде Иркә. Әле дә аңа ышанган булсам, яңа ел кичендә бар гаиләм өчен Диснейландка путевка сорар идем дип өстәде җырчы. Бу тормышта могҗизалар бар ул, бары тик ышанырга кирәк. Матурларга кызыкмагыз, таянығыз акылларга. Алдынмагыз, алмаштырып кимешләрне алтыннарга. Кимешләрне алтыннарга. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Җаныма тең йөрәгемә пар булсын дигән идем. Йөрәге дә үзе кебек матурдыр дигән идем. Матурдыр дигән идем. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Арадан калган топны авыр-авыр тулары. Әрнүләргә дучар итте сине яратулары. Сине яратулары. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Мөнир Рахмаев барлык балалар кебек кичкенәдән бөтен күңеле белән Кыш бабайга ышанган һәм аны бик көткән. Әмма ул ышану озакка сузылмаган. Балалар бакчасында Мөнир Кыш бабайда үзенең тәрбиячесен таный. Шуннан бирле яшь башкаручы берәр кайчан чын Кыш бабайны бәлки очратырмын дип исемлек әзерләгән. Шул исемлектән берничә пунктны сезгә җиткезәбез. Барлык якыннары, туганнары исән-сау булу, кредитларын явып бетерү, 5-нче сольный альбомын чыгару, яхшы фотосессия сату, искитмәле клип төшерү, Рәсәйнең һәм Европаның артистлары белән танышу һәм эшсез булмау.
Менә шундый безнең Мөнир. Туган көн җыры белән татар эстрадасының энерджайзеры Мөнир Рахмаевны каршы алыгыз. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Yaktı hiç günelinde, beyrem tuğan gününde. Dost tuğan yakınların, kutluy seni ul günde. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşla elle. Jırla biyip köngül aşık, köngülün şunday melle. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Kütüplerle alasın, şoplanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Bəxtli kileşekler. Артур Марат дуэты безнең бер төрле сорауга ике төрле җавап кайтардылар. Марат Кыш бабайга ышанмаган, ышанмый һәм ышанмаячак. Гомумән аңа яңа ел бәйрәменең чыршы бизәү, бер-береңә бүләкләр бирү гадәте ошый. Ә менә Кыш бабайга ул бала чактан ук ничектер шикләнеп карый. Ә Артур киресенчә, Кыш бабайга ышанган, ышана һәм киләчәктә дә ышаначак. Җырчыларның сүзләре буенча бәйрәмнең бар тәме Кыш бабайны көтүдә. Кыш бабай килсә, димәк, мөгъҗиза бәйрәм килде дигән сүз ди Артур. Бүләкләргә килгәндә, алар үзләренә 2 кеше сыерлык вертолет сорарлар иде. Гастрольләрдә йөргәндә ерак араларны якынайтыр өчен вертолет бик уңайлы булыр иде дип көлделәр егетләр. Бер күрүдә гашыйк булдым җыры белән Артур Марат дуэты. Бер күрүдә сиңа гашыйк булдым. Гашыйк булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең. Наз булганга яшәүм ямле дә. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм.
Yaradam min seni canım, bar nazımını bölek item. Bu aleminem yanlarımda sen gelirken. Başqalarını көрмей yaşayım hazır. Бірге шақта рахат шул жаныма. Жырларымда менің саф хисләрім, қадірліме сүйген ярыма. Яратам мен сені жаным, бар назымны бөлек етем. Бұл әлі менің янарымда сен келеркен. Yaradam min seni canım, bar nazımını bölek eder. Bu aleminem yanlarımda sen gelirken. Bir күрдә сиңа гашыйк булдым, гашыйк булып яшыймын әле дә. Üzülüpler yaratуым сине, яшәүнең мәгънәсе ямыда. Яратам мин сине жаным, бар назымны бүләк итәм. Бу әлеминем яннарымда син gelirken. Yaradam min seni canım, bar nazımla bölek item. Bu aleminem yanlarımda sen gelirken. Bu aleminem yanlarımda bir күрдә сиңа гашыйк булдым. Әлфинә Әзғанова бір қайшан да Қыш бабайға ышанмаған. Мәктәп елларында һәр яңа ел кичендә аны бөтенләй икенче сорау борчыган. Бу елны нинди укытучы Қыш бабай булып киенде икән? Бүләкләргә караганда бу сорау аны күпкә ныграк кызыксындырган. Бүген ук Қыш бабай аның ишек төбенә килеп басса да, Әлфинә апа аңардан бер нәрсә дә сорамаячак. Миңа бер нәрсә дә кирәкми, минем бар нәрсәм дә бар ди җырчы. Ә без, дуслар, Әлфинә Әзғанованың «Ерактагы йолдызым» җырына төшерелгән клибын карыйк. Tırmaşımdan feriştem yaşayışım.
Латыповлар гаиләсе бар көчләрен салып, иң матур бәйрәмгә яңа елга әзерләнә. Алар һаман яшь, алар һаман мөгъҗизалар көтә. Дина апа әле дә булса Кыш бабай барлыгына ышана. Мөмкинчелек булса, ул Кыш бабайдан бала чакка әйләнеп кайтуны сорар иде. Берәр мизгелгә булса да, шул ямьле чорга кайтып, чанада шуасы килә Дина апаның. Ә хәзер, дуслар, җаным җыры белән Дина һәм Рафаил Латыповлар музыкаль биеклек хит-парадында. Музыкаль биеклек тапшыруының 3нче баскычын яулаган клип. Каршы алабыз. Гел туры сөйли торган Илсия Бәдретдинованың яңа елда бер теләге. Ул тазарырга тели. Соң арада җырчы бик ябыккан һәм бу вакыйга аңа бер дә ошамый икән. Шуңа күрә җырчы үзенә тазарырга дигән максат куйган. Хәзерге вакытта ул калорияләргә бай ризыклар гына ашый. Илсия куелган максатларына ирешәчәк икәнне без ышанабыз. Һәм булмый инде булмаган җырын үзебезнең экраннарда каршы алабыз. Инде хит парадыбызның көмеш медален яулаган җырчы. Музыкаль биеклектә 2нче урын.
akşa beni yaratmay. Küpmegene tırışsam da berdiyenge de artmay. Elleriyle eşlep karım kesene akşa tolmay. Beni boyak yallansam da nigedir bayap olmay. Olmayın de bulmagaş, sabahlarda bulmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda udarmagaş. Olmayın de bulmagaş, aktanışta tulmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşerlik bulmagaş. Hop! Milyonlar bulsa minde kalganın tabır idim. Kürşelerine otta salıp Mercedes alır idim. Zor edip yurt salır idim, dengizge varır idim. Ondan koytaş hayırga da 100 tenge salır idim. Balmayın de bulmagaş, sabahlarda bulmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda udarmagaş. Balmayın de bulmagaş, aktanışta tulmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşerlik bulmagaş. Ay bip kayıt. İşmezsem birer tuğanım sütçü yumuşa bulmagaş. Balmayın de bulmagaş, elmetlerde tulmagaş. İşmezsem birer abiyim zor yiftenlik bulmagaş. Eşlep bayıp bulsa akta bular idi akşalı. Küpme şigelep tartsa da kiyerge yük şalvarı. Akşa deyip şabız yağalgan şıpardayıp. Tarmasalar ordan edip bu ilde bulmay bayıp. Balmayın de bulmagaş, sabahlarda tulmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda udarmagaş. Balmayın de bulmagaş, aktanışta tulmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşerlik bulmagaş. Bulmayın de bulmagaş, deriz jirde tulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay zurap zayan bulmagaş. Balmayın de bulmagaş, deriz jirde tulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay zurap zayan bulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay zurap zayan bulmagaş. Хәния Фәрхи бала чакта кыш бабайга бик ышанмаса да, Яңа ел бәйрәмен бик нык көткән. Җырчыбыз Яңа елда булган бәйрәм атмосферасын ярата. Мин бәләкәй чакта хәзерге вакыттагы муллык юк иде. Йортта нәрсә бар, шулардан үз кулыбыз белән чыршы өчен бизәкләр ясый идек. Бүләкләрне дә үз кулыбыз белән булдыра идек дип уртаклашты балачак хатирәләре белән Хәния ханым. Бүгенге көнгә килгәндә Хәния ханымның иң теләгәне сәламәтлек. Дуслар, исән сау булыгыз дигән теләкләрен популяр җырчыбыз сезгә җиткерә. Ә хәзер без аны экраннарыбызда каршы алабыз. Пьедесталның иң биек баскычында торучы беренче урын хуҗасын каршы алабыз. Бүген ул безнең хит-парадта лидер. Бүген ул беренче.
үйдә калганмын. Үскәннән балаларның бәхетлегенә булсыннар, шул хакта бар уйларым. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Баламның балаларын насип булды күрергә, бишекләрдә тибрәтергә, иркәләргә сөяргә. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Яшьләргә шундый киләчәгем бар да, рәхәтләнеп яшәргә. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагын. Менә шундый безнең хит-парадның резидентлары. Кемдер мөгъҗизага ышана, ә кемдер юк. Ә безне алда чыннан да бик мөгъҗизалы бәйрәм яңа ел көтә. Кадерле дуслар, нәкъ яңа ел алдыннан 31 декабрь көнне ТМТV каналында музыкаль бийеклек тапшыруында без сезнең белән кабаттан күрешербез. Мин Ранил Нуриев сезнең белән әлегә сау булашам. Пока.